Шыгырданым, юл шитімнен ғұрур болып тұра. Ауылыбызның исеме, чекке кетсек, біз қайтканны кете, биік манаралы мәчеті. Таң алдынан барлық ауылдашлар азан тауышына уяна. Яқты ойлар, зор әмәтләр белән, һәр бер кеше эшкә юлала. Шыгырданнан яшьләр чиккә китми, кайта күпкән, киткән олылар. Калкып чыга биек таш булатлар, халкым бигрәк уңган булганнар, яши белә безнең Шыгырданнар. Авыр эштән курыкмыйлар, кайгыларда ярдәм куялар, шатлыкларда бердәм булалар. Шыгырданның суын эчеп үскән бала изге эшләр генә эшләсен. Авылдашларыбыз горурланып, тирә-якта аны сөйләсен. Биек манаралы мәчетләрдән азан тавышлары бетмәсен. Тормыш сынавына бирешенчә, авылдашлар бердәм яшәсен.